Исәнмесез дуслар, сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова, бу мин тапшыруы. Бөтен кеше футбол буенча дөнья чемпионаты белән кызыксынган мизгелдә без тыныч кына үз эшебезне башкарабыз. Хатын-кызларга матурлык истибез һәм үз-үзләренә ышаныч көчен арттырабыз. Бу атна героинясы комплексларга батып беткән, үзен яңа яктан ачырга теләгән Диана. Әйдәгез, хәзер үк аның үзе белән танышабыз. Нәгыймова Диана Александр кызы. 1994 елның 2 мартында Теләче районы Теләче авылында туган. Хәзер дә шунда яши. Кияүдә Иреленар белән 1 яшь ярымлык кызлары Аминаны үстерәләр. Диана кибеттә сатучы булып эшли. Хәзерге вакытта декрет ялында. Соңгы 2 айда ул 10 килограммга ябыккан һәм хәзер дә ябыгуын дәвам итә. Кыз гаделлекне һәм дөреслекне ярата. Алдауны, битарафлыкны, 200-лекне җине сими. Сәлам кызлар. Исәнмесез? Диана, Гөлназ булам. Кызлар белән танышырга өлгердеңме инде? Әйе. Дуслар, менә таныш булыгыз, безнең бүгенге героинябыз Диана. Диана, бу сиңа менә кәеф истәп җибәрер өчен. Рәхмәт, бик зур. Елмаюыңны барлыкка китерер өчен йөзеңдә. Мен күреп торам, син булай да елмаясың. Сен якка килгәч, елмаясыңа килә. Кызлар, сезгә беләсез нәрсә әйтәм? Диананың безнең тапшырга бик каты киләсе килде. Ул 1-3-4 тапкыр хат язган, ниме? Анарысын сез мине онытмадыгызмы дип тагын искә төшереп торган. Һәм әлбәттә инде без анда кешене оныта алмыйбыз һәм менә ул бүген безнең тапшыруыбызда. Әйдә, чәчәкне дә куйыйк, ул сиңа комачау итмәсен. Диана, безнең команданың исемнәрен сиңа әйтеп китәм. Аралашырга җайлырак булсын өчен безнең чәч хәвәсебез сиңа чәчләреңне үзгәртәчәк кызыбыз ул Зилә Фәрхетдинова. Әйе, аның янында бизәндерүче кызыбыз визажист Диләрә Талипова. Һәм менә безнең стилист кызыбыз ул сине киендерәчәк, яңа образ барлыкка китерәчәк Лилия Исмагыйлова. Диана, сөйлә әйдә, килгәнсең икән, сөйлә. Миңа 24 яшь, кияүдә 4 ел, кызым бар, яшь ярым. Менә монда килү миңа уже тәҗрибә. Сез белән аралашу, сезнең белән танышу. Монда җирләргә вообще йөргәнем юк, мин теге үзем бик уялчан, кешеләр белән аралаша белмим. Кеше турында, бүтән кеше турында сөйләп торган, ул бик уялчан, ул шундый. Кияүгә чыккач, менә бала тапканда килограммнарым артты. Шуның белән бик күп комплекслар килде инде миңа. Сезгә хат язгач, беренче адымым шул булды. Мен әйтәм, ябыгым әле 10 килога ябыктым сезнең якка килер өчен, матурак булыр өчен. Рәхмәт. Чөнки мин карап торам, син безгә җибәргән фотоны күрсәткәннәр продюсерлар, әйме? Анда син битең түгәрәк, һәм син тазарак һәм кечерәк күренәсең. Реаль тормышта син озынрак һәм ябыграк. Рәхмәт. Менә шуңа монда хат язырга булдым инде. Рәхмәт мине алганыгызга. Мин башта бик борчылган идем, мен әйтәм ләкмәсмен инде. Монда җирләрдә вообще утканым юк инде. Бер кая барасым килсә, утканым юк. Мондай программа булганга бик шатландым. Әнигә инде сразу минем дә барасым килә дип, ирем дәгән бар дип торды инде. Шуңа мин монда килергә булдым. Үзгәрергә телисең. Үзгәрергә, сезнең кулларыгызда. Комплексларың димәк, төп комплексың ул син кеше әйткән сүзгә, һәрбер сүзгә кулак саласың. Кулак салам, әйе. Мин өйгә кайтып, шуның турында көне буе да уйларга мәгълүм әйтәм. Ничә шулай икән инде, менә мин урамга чыкканда да инде теге тазарак булганда инде теге апалар очрый да, менә Диана колобок булып беткәнсең бит инде дигәч тәгән. Минем күңелемә шул сүзләр кирип кала инде, мин теге кайтып еларга да мәгълүм инде. Шуннан инде менә мин әйтәм, ябыгарга кирәк, үзгәрергә кирәк дип инде. Менә минемчә беренче кагыйдә ул мәгънәсез кешеләрнең сүзен тыңламаска кирәк. Ничек инде кешене күргәч син колобокка әйләнгәнсең дияргә була, әйме? Син картаеп киткәнсең, син чәчеңне ничек буядыларсың, бу нинди күлмәк кидеңсең син дип, әйме, кайберләр бу инде мәгънәсезлек, тәрбиясезлек дөрес әйтәсең, әйе. Андый кешенең сүзләрен менә кулакка да элмәскә кирәк. Мин аны баш белән аңлыйм да, йөрәккә барып кирип кала инде. Әйе, шу анализ. Үз анализ дип атала. Менә кешене шушы башындагы уйлар битерә дә инде беренче чиратта. Зилә, чәчләре турында сораша аласың. Ничек сиңа? Диананың чәче әз генә озынрак булса әйбәт булыр иде, ләкин карап тордык. Аның чәче үз төсендә, ул аны буямаган. Натураль. Әйе, натураль төстә. Ул шундый нурлы, якты йөзле. Аның чәчен дә шундый ачык, кешеләргә ачык булсын өчен
әзірек яқты түслер кіртіп жібересі келе. Құяш нұрлары кіртіп жіберген шекілі. О бет өзі құяш сыман Диана, елмайып тұра. Өзіне бүтін кішіні жәлі бітті енді біз міне мұнда сөйлешіп кіне тұрғанда. Диана бір күні сұрамын, мен шеш бойынша емі. Нешіп сен шешіңі шөлі кестіріп бітірдің. Бұл сен мұнда зиле көрген болсаң, ортамында бір ұзынлық түгіл мұнда. Бірсі ұзын, бірсі қысқа, үшіншісі тағы да қысқарақ. Аны міне алғандар да теге Айда ничек менә былай кескән. Аның кисеүе бәлки дөрес булгандыр, ләкин аны стрижканы дөрес иттереп укладывать итә белергә кирәк. Ләкин ничек кисербез икәнсең? Мен қолсанам кисергә кирәк. Кисергә ярамый, аңа үстерергә кирәк. Аңа үстерергә. Мен менә монда озынракны күрәм. Мәсәлән, аның кыйфәтенә, әле ул тагында бит әле безнең үзен өстендә эшләү эшен алып бара. Дағында ябықмақшы бұла, шоңа күрә мен қолсаңа ұзын айтып жіберген, битін аның түгерек битіні ұзын айтырға керек ме әзірек шеш білен. Қысқа шеш болған сайын түгерегірек бұла. Міне, әйтіп те кетесі керек. Қызлар кестірелер маңға шешін, қазір бит ул модада, әзірек ұзынырақ, яңақ сүйеклеріне қадар. Ләкин кестірелерді аны бір нәрсе іштетмей. Ол мына бәттіріп шелпірейіп тұра тұрған бұла. Ол матур түгіл, ол бүтін матурлықны бітіре. Андай маңға шеші кесесі болсағыз, аны әлбәттә укладка ясый белергә кирәк. Матур итеп соларга кирәк. Лилия, игътибар иттеңме? Ул үзен тагы да тазартыбрак күрсәтә торган күлмәк кигән. Буй сызыклары белән. Бу күлмәкне менә миңа кидерсәң, мин дә шуның хәтле булып күренәчәкмен. Менә без Диана белән аралашып үткәч, ул мин ашыкладым, аның бик каты алсу төс яратканын. Ул аның күзләре шундый зәңгәр бит, ул әйтә инде, менә миңа шундый алсу төс бик ошый, шундый чәчәк төсләре, җәйге төсләр, мин ашык төсләр яратам ди. Ләкин мин аны аңламадым, әлбәттә, аның шушы буйлы күлмәген. Без сиңа иң матур, шундый үзең шикелле менә якты, шундый җәйге киемнәр сайларбыз дип уйлыйм. Җиңел тукымалар, шундый ничектер менә затлылатасым килә аның образына. Үзе шундый матур, үзе шундый аның табигый байлыгы менә күп. Теге табигый матурлыгы бик күп. Шуңа күрә мин аңа өстәр идем шундый затлылык та һәм сафлык, ниндидер җиңеллек, ниндидер сафлык шундый. Ну, молодец, әлі Диана көстемесін үшін булавкалар да. Ту-ту деп қарап отырды. Телевидениеға барап еді. Бүтін қарап еді, бүтін дүния көрі. Аңа көстерлік, ол бик тә шибәр, матур кыз. Макияжға келгенде, Диана, сен шынки яратасың алсу төсләр. Біз сиңа табиғи матур алсу төсләр белән бергә шундый җәйге макияж ясарбыз. Профессиональ макияж ясатканың бармы? Юк. Бүген ясыйбыз. Макияж да ясыйбыз, Лилия киендерер дә, Зилә хәзер чәчеңне дә берәр нәрсә эшләтер. Кыскасы, нәтиҗәсен дуслар, сез берничә мизгелдән күрә алырсыз. Әлбәттә, үзгәреш этаплар алар күп әле, күп. Иң беренчесеннән башлап җибәрербез. Алайса, кызлар эшли башлыйбыз һәм шунысын әйтеп китик, барлык үзгәреш этаплары Different Form матурлык салонында уза. Әлеге салонның командасы безнең профессионаллар командасы белән бергә кушылып, алар бер зур уртак эш башкарачаклар. Диананы үзгәртәчәкләр. Күрешәбез. Диана, утыр. Бу синең алдагы 2-3 сәгать дәвамында утыра торган креслоң булачак. Белим, бәлки узаграк та буярлар безнең кызлар. Дуслар, күреп торасыз, Different Form матурлык салонының чәч хәвәсе Наталья, безнең белән Наталья. Кул булгый аласыз безнең камерага. Исәнсез. Зилә шулай ук. Әзер 2 белгеч синең чәчеңне башка төрлегә әйләндерәчәк. Миңа беләсең нәрсәсе ошый. Диананы ул бөтен нәрсәне эшләргә әзер. Диана, ризасың бар? Риза. Сен куркам дисең, без сине бик каты кыска итеп кистереп җибәрсәк. Ул бит бу программага үзгәрер өчен килгән. Шундый яратам, шундый кызлар. Риза дип. Әлбәттә, инде без кисеп бетермәячәкбез. Монда профессионаллар эшли, алар үз эшләренең белгечләре, алар карыйлар бит формасын, алар карыйлар синең гәүдәңне, төзелешеңне һәм шуннан чыгып инде, әлбәттә, прическа сайлыйлар. Шуңа мин монда артык бу 3 кешене мин әлеге бүлмәдә калдырам. Нәтиҗәсен без иң ахырдан күрербез. Бу безнең үзгәрешнең беренче этабы.
Диана, сен шешің юқа көрініп тұра, ол тез пішіранадыр. Шуңа көре үйде сен шампуньға пилинг ясарға мүмкін. Мәселен, шешіңі юғанда сен шампуньға саласың бір шей қолағы тұз, хамна шатырып шешіңе аны бұйысың, массаж ясайсың. Шатырып массаж ясағаннан соң, массажны әзігіне түгіл, 1-2 минутта түгіл, бір 5 минут ұзақ еттіріп, шатырып бармақның юмшақ жерлері білен түгерәклеп ясарға керек. Шуннан соң, сен бұл шампуньны юып түшіресің, һәм ғадаттағыша кептіресің. Бұл процедураны атнаға бір ясарға керек. Аннан соң сенің шешің қойырақ болып өсешек. Ұзағырақ шестарақ болып тұрашақ, һәм шойық әзірек көпіріп тұрашақ. Жейкіні біздің ең мұхим сұрауларының бірсі, ол ял етірге барғанда, деңгізге ме, ол бірәненде санаторийға ме, курортқа барғанда ме, ненде киімлеріні өзіміз білен алырға екенін бек қоты, әр кішінің білесі келе. Шоңа көре мен сізге бүгін шының турында айтып кетесім келе. Гардеробны тутырғанда, міне чемоданны тутырғанда, сіз ең бірінші иқтибар етігіз шын табиғи тоқымаларға, күлмәклерге келгенде, біз енді шынды табиғи тоқымаларыны сөйлейбіз, һәм ол мәселен күлмәк, ирлер күлмәгі фасонындағы шындай ұзын күлмәкте болалы. Мұнды күлмәкні енді біз пляжға да кие олабыз, біз аны купальник үстінен де кие олабыз. Шылайық біз бұл күлмәкні бұл урамда өзіңні көрсеттір ішінде матур, һәм жеңілік яғынан да ол бек жайлы қоланыла. Қойшан ғана киерге соң енді бізге шындай ашық түстегі матур күлмәклеріні. Әлбәтте енді деңізде, ял еткенде, сіз өзіңізге тапшырғанда, іш турында ойламағанда, шушындай жеңіл генә табиғи материалlardan эшләнелгән, тегелгән матур күлмәкләр сезгә бик тә кулай вариант булачак. Эшләпәләргә килгәндә, менә без шундый матур хатын-кыз образларын эшләпәләр белән матурлатып җибәрә алабыз. Чөнки эшләпә хәзерге вакытта иң матур аксессуарлардан берсе булып санала. Курыкмагыз беркайчан да шәһәр тормышында да эшләпә киергә, ял иткәндә дә эшләпәләр киергә. Чемоданда ул инде зур урын алып торырга тиеш, шундый төп урыннардан берсе булырга тиеш. Шундый җәйге костюмнар булган очракта безгә инде бу бер проблемадан качырга булыша. Чөнки без бу топны башка кием белән дә кие алабыз, без аны юбка белән дә кие алабыз, без аны шулук шорты белән дә кие алабыз. Шуңа күрә менә шундый җәйге костюмнарны мин сезгә алырга тәкъдим итәр идем. Чөнки алар чыннан да хәзер бик тә актуаль. Шулай ук безнең купальниклар, кушылган шундый купальниклар безнең бик тә модада. Чөнки алар костюмнар шикелле үк аерым-аерым киергә дә рөхсәт итәләр, топны без аерымда кие алабыз. Бу әлбәттә инде безнең шәһәр образлары түгел. Бу безнең курорт образлары. Biz диңгездә вакытта образлар безнең җиңелрәк, аларга без икенче төрлерәк күзлектән карарга тиеш. Бер кайчан да ялдан соң Казанга, мәсәлән, шәһәргә кайтканда шул киемнәр белән кайтырга кирәкми. Ул бик күп тә очрый торган хәл. Кеше башындагы шәпәсен, яисә панамкасын, аягындагы пляж аяк киемен дә салмыйча шәһәр тормышына күчәләр. Бу бердә дөрес түгел, чөнки без шәһәрдә башка төрле киенергә тиеш, ә курортта инде без икенче төрле киенергә тиешбез. Уңышлы сатып алулар теләп калам сезгә. Һәрбер кибеткә кереп карагыз, матурлыклар белән танышыгыз. Шул очракта гына сез үзегезне тагын да матур итеп хис итәчәксез. Сезнең аласыгыз да киләчәк, киясегез дә киләчәк. Һәрбер хатын-кызга матурлык телим һәм сатып алулар телим. Біздің тапшыруыбызның айрылғысыз өліші, ол маникюр өліші. Different Form матурлық салонының тырнақ ұстасы Людмила, исәнмісіз? Исәнмісіз. Диана, сен қазір өзіңе түс тойлай алырсың, әліға маникюршілер. Анасың бергіз әлі меңа? Көрсәт дегелі.
Диана мында лакларның бик көп түрлі түслері, палитрасы жиылған еме, шуларның бірсін сойлап алып, анан сиңа мастер ол төсіне тұрнаңға чырашак. Түслерінде қызлар өзіге сойлап бітірірсіз. Мұның жиілесінің ұшыртып жібересді шешлеріңні, еме. Түслерін сойлап бітірірсіз, ең мұхим ол шындай жайге, яқты түслі болсын, еме. Хәм әлі қойын көзге көрініп тұрсын, міне шындай мощный түс керек бізге. Оңғышлар сізге, оңғышлар. Көресізмі, іш гүрлі, мұнда молодцы, қызлар нешік мұнда процесс бара ма? Бара, бұйыбыз шешін. Біз көребіз енді, міне мұнда соры түслер барлыққа келген. Блондинкаға елені, Диана, блондинкаға. Тек те блондинка еді. Қазір біз анда тағында сочный блондинка шілік зандан, еме? Біз біт құяш нұрлары күртеміз деген едік. Диана, мен сенен сұрайсым келе, сен мен тапшырын көптенен қарайсың? Башынан қарым. Қойсы шығарылыш бігірек ташады? Феритовы турында. Әлі көптен түйілгіне болды. Шундай бәт шығарылыш еді. Фәрит абы дегеннен, аның біле танышыға тілеген бір қатын қызда барлыққа келдейді. Міне шулай. Біздің тапшыру ала берсе, әлімнен шулай таныштырып, бәлкім шынлап та кіші тұрмышына шындай мұхим өзгерішлерді кірті алашақ. Көптен түгілгіне біз өзіміздің тапшыру турында презентация ясап, журналистларны күндізгі ашқа шақырдық. Мода турында сөйлештік, стиль хақында сөз алып бардық. Бұл мәшінді фэшн кише болды бұл. Мен барысы турында да сөйлеп тұрмын, мәйдәгіз барысында өзігіз қарап кете алырсыз. Әліге кише Қазанның Тәти лаунч ресторанында ауызды. Хатırlыйсызмы, мен тапшыруының бірінші шығарылышы 8 март күнні шыққан еді. Бүгінгі күнде шын профессионалар командасы енді 20-ге яқын кішіні өзгертірге үлгірді. 20 кіші арасында ikisi Ират. Мен тапшыру турында толырақ сөйлеп, жай 2018 коллекциясын тәқдим етер үшін біз журналистлар білен партнеріміз Тәти лаунч ресторанында ашырашты. Мен командасы тулы составта еді. Визажистлар Дилара Талипова, Лейсен Хайдарова, шеш-хавайслар Ильнас Қадыров, Зиле, стилист Лениза Черскова, психолог Рамиль Гарифулин да бар еді. Журналистлар аларға бик көп сұраулар яудырды. Команда білен аралашудан тыш қонақлар ресторанның тәмлі шейлерінде ауыз етіп, Wish by Yuki біті тәқдим еткен жайғы киімдер коллекциясы фэшн индустрия ағымдары білен таныша алды. Стилист бұйыл жай ашық түслерінің үстінлік етуі турында. Хәм стрит стайл принципі бойынша киіну актуаль болуын сөйледі. Стрит стайл урам стилі деп тәржіме етілі. Урам стилі ол оңайлы киім деген аңлата. Джинсы шалбарлар, киім кофталар хәм минимум декор. Дифферент форм матурлық салоны макияж өлкәсіндегі яңалықлар біле ортақлашты. Бұйылда узған сезондағыша макияжсыз макияж актуаль екенлігі турында сөйледі. Макияжсыз макияж, яғни әзгіні, табиғи бизәнеп кую. Төс өстәү дигәнне аңлата. Нюд помадалар, җиңелчә ялтыравык, алсу иннек. Һәм иң актуаль сорау булып тапшыруга ничек эләгергә сорауы кала. Матур булырга, тышкы кыяфәтен үзгәртергә теләгән һәркем мин тапшыруына килә ала. Тапшыруда катнашу бушлай. Үзегез турында тулы итеп язып, хат фотоларыгызны түбәндәге адреска юллагыз. Сәлем, Диана. Ой, нихаят мен алсы төсле помаду белән дә кулланам. Нәрсә, башлыйбызмы? Башлыйбыз. Хөрмәтле тамашачылар, сез дә күрергә әзерме? Без дә әзер, шуңа күрә озакка сузмый гына көзгене ачып җибәрәбез. 1, 2, 3. Мен ашамаған эш бу. Син түгелме? Йөзенне без узын айтып җибәрдек. Күрәсеңме? Төс сиңа бик килешә. Һәм ниһаять чәчең синең нидер формага кирде, чөнки безгә килгәндә монда кыска, монда озын, монда моның хәле асынып тора иде. Шундай яны булмый. Булмый яны. Син нәрсә көткәнең, нинди булыр дип көткәнең? Башында бернинди образ да юк иде.
Мен ажар, мен ойлам қазір. Әйді киінеміз ме? Киінеміз. Біз білесің не үшін сілкінмейшім, шылай эмоциялар сізіңе басып тұрамыз. Чүнки біз арыдық. Лекен қазір көрәшек нәтиже бізні уятып жіберге тиіш. Диана, біз күтеміз сені. Міне яңа Диана. Нәрсе деп әйтерсіз? Алсу. Мен шоке. Әсен нешік өзгерер деп көткен едің? Менің үшін Диана әр шоқ матур. Мен дегіне болмасы мүгіл матур. Қазір ол тағын да güzelленіп кеткен. Біз шештісін өзгерді, безендерге шу екінші кіші қашап қалды. Ну, наша Диана и так была симпатичной, красивой, миленькой. А теперь она вообще у нас красавицей стала. Очень красиво, нам очень нравится. Шешеклерді бөлек, шөкені бұл қатып қалды ол айтады. Қазір бөлек кете аламыз. Ох! Шешеклерді нешік бараларың, айымы? Туры келе. Міне қазір картина тулы біздің. Диананың икінші образы, икінші лугы әзір, һәм біз аны көре алырбыз. Диана, рәхимет. Шибәргей. Қарайлы, әсен алсу түсіні юққа ғына яратам деп етмесің екен, еме? Таңа бик келіші. Бик келіш алсу түс. Алсу түс, ашынды сыйық алсу түс, бұл сенен түсін. Диана, ну, қазір сен білесің нәрсешілерге шешіңні өзгерттік еме, ябығы бойынша әзірек ябығырға керек тағын. 10 килограмм, ол минус 10 килограммға ябыққан, бұл шынлапта зұр юғалды деп әйтірді мен, еме? Тағын бір 10 килограмм ала берсі. Әзірек кәнеміне қазір құя, жей, қызыны балырған. Қияр помидорларына ашап. Қияр помидор ошасан ол бірінші пункт өтәлмәс ол? Или тозармыдан ол қияр помидор? Йоқ, тозармыдан. Қияр помидор ашырға яры. Ну, әлбәттә инде бәяны сіз бирәсіз қадірлі тамашашылар. Қарағыз һәм өз фикерләрегезне дә безгә яза аласыз. Әгәр дә нәшулай үзгәрергә теләсәгез, әлбәттә безне тапшыруга рәхим итәрсез. Ләкин без әле сау булашмыйбыз, сау булашалар, булар дип уйлый күрмәгез. Безнең бит әле Диананың 3нче образы бар. Бу одна героинясы Диана алсу төс яратам дип әйтте. Шуңа күрә без аңа шешек бәйләменең дә алсу төскә төрелгәнен сайладык. Лилия аны нинди төскә төргәнлеген хәзер без күрербез. Нинди төстәге кием киеп чыгар икән. Диана, бу 9нчы А. 10нчы Б. Дианаға 24 яш бит. Аның бұндай ұзынлық 24 яшьлік қызларға ол битте келші тұрған ұзынлық. Хам өзі сарафан, ол твидовый сарафан. Деп әйтеген деме шоңа көре аның материалы міне шынды тегізе оқылы материал. Шоңа көре ол туры келе деп әйтегендер. Шылай деп әйтек. Аның аяқлары шоң? Аяқларының ұзын бит, аны аяқлары матур. Аяқларының ашырға керек, ябырға түгел. Туқтағыз әлі, қойнанасын насыр Лилия, ваша оценка? Очень нравится тоже. Я очень рада за Диану, что она к вам обратилась. Спасибо большое. Она у нас стала стильной, еще более как-то более ухоженной, красивой. Прическа очень хорошая, цвет очень хороший. Диана, ләкин менә Лилия ханым да минем белән килешер. Менә без сине бүгін бизәдек тә, син матур, ухоженный һәм кайтып киттең дә, шешеңне белән артка тарадың да, теге бу күлмәгне киеп куйдың түгел инде. Моны сакларга кирәк. Һәм саклар өчен хөрмәтле хатын-кызлар, әйтерләр инде, күпме акча кирәк дип. Юк. Менә безнең стилистыбыз минем сүзләремне тагын бер тапкыр дәлилләр, исбатлар матур булыр өчен, үзеңне зәвыклы хис итер өчен күп акчалар түгәргә кирәкми. Бары тик менә дұрыс сайлай білерге керек. Мен білесің нәрсе оқыдым әлі. Қатын қыз өзіне оңайлы киім киерге тиіс. Шул вақытны өзін бик эффектный деп көрсете алашақ башқаларға деп. Мен көплер айтыргам келер. Сен бұл кроссовка киіп қойған бұл күлмәк білән деймін. Меңа оңайлы, меңа рәхәт, һәм мен өзімді бик комфортлы хис итәм. Һәм шуңа күрә мен деп йөрим. Сен алаш эштирәк ит. Мен біріншіден сізге бик зур рахмет әйтәсем килә командаға, салондағы командаға, ТНВ каналының командасына бик ошады миңа. Мен өзімне бәхетле итеп хис итәм. Қызым таныса ярый инде. Қызым елап җибәрмәсә ярыймы?
Кызың белән ирен кайсын синең? Без монда аларны онытып җибәргәнбез. Ирем өйдә калды, кызым белән. Бала белән утыра. Бала белән утыра. Ләкин ул түземсезлек белән көтеп утырадыр инде. Шулайдыр инде. Рәхмәт сезгә, уңышлар, рәхмәт түземлегегез өчен, рәхмәт командага. Дуслар, бу мин тапшыру иде. Мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән сау булашам һәм исегезгә төшерәм. Барлык үзгәреш этаплары Different Forum матурлык салонында узды. Без сезнең белән тагын бер атнага сау булашабыз.